Бүген олы гаиләбез өчен бик мөһим һәм кадерле булган тантана килеп җитте. Сөекле әнкәебез, кадерле әбекәебез Тәнзилә Бахит кызы Адылшина үзенең матур 80 яшьлек юбилеен каршылый. Ошбу көндә барыбыз бергә җыелып, аңа иң җылы теләкләрне генә җиткерер идек, дип язалар тормыш иптәшегез Нариман Исхакович. Улыгыз Наил, киленегез Гөлсинә, кызыгыз Галия, киявегез Ирфан, оныкларыгыз Гөлназ, тормыш иптәше Рамил, Эльнара, тормыш иптәше Рамис, Азат, оныкчаларыгыз Айдар, Алсу, Ләйлә, Динә, Булат һәм кодагыйларыгыз. Газиз әнкәебез 1943 елның 23 июль көнендә Иске Кулатка эшчеләр поселогында Тәскирә Абдельмановна һәм Бахит Насретдинович Исхаковлар гаиләсендә икенче бала булып дөньяга аваз сала. Абысы Рәхимҗан әнкәйгә киңәшче, әйнеләре Расим һәм Мөхәррәм өчен олы сөрдәшче, тәрбияче була ул. Кечкенәдән үк әти-әниләренең олы ярдәмчеләренә әйләнеп, алар бар кушканнарында үтәп эшкә өйрәнеп үсәләр. Хәтта үгез җигеп урманга, утынга, пешәнгә дә барган вакытлары була. Гел хезмәттә булгангадыр, алар сәламәт килеш шушы олуг яшьләренә җитә алдылар. Әнкәй 8нче сыйныфны тәмамлаганнан соң Ульяновск шәһәренең халыкка көнкүреш хезмәте күрсәтү буенча махсус училищесына укырга керә. Анда ул 3 ел ярым дәвамында безнең авыл җиренә кирәкле кием салым тегәргә өйрәнә. Кулына шушы кирәкле махсус һөнәрне үзләштергәннән соң, авыл кызы үзенең туган ягы Иске Кулаткага кайта. Хезмәт юлын метро урамында урнашкан халыкка көнкүреш хезмәте күрсәтү филиалында башлап җибәрә. Ул елларда авыл җирендә тегүче һөнәре зур абруй казанганга күрә, аны ике куллап бу оешмага эшкә алалар. Гомере буе 39 ел тегүче булып хезмәт иткәнгә, аның хезмәт кенәгәсендә моның турында бер генә язу урын алган. Шушы чорда әнкәй бик күп кешеләр белән уртак тел табып, тырышып эшләгәнгә, аны җитәкчеләре дә зур хөрмәт итәләр һәм озак та үтми үзен 7 кешедән торган өс киемнәре тегү цехының бригадиры итеп билгелиләр. Шундый уңышлары өчен аңа көнкүреш хезмәте отличнигы, хезмәт ветераны исемнәре һәм бик күп төрле почет грамоталары да тапшырыла. Әнкәебез гаиләдә тормыш иптәше, сөекле әткәебез Нариман Исхаковичка үрнәк хатын, без балалары өчен кайгыртучан, яраткан әни, оныкларына сөйкемле, ягымлы әби була белде. Ул бүген дә безнең белән мәш килеп, дөнья мәшәкатьләренә күмелеп яши. Әткәй Иске Кулатка районының урман хуҗалыгында, район аптекасында, медицина сферасында озак еллар шофер булып хезмәт итте. Аның тырышлыгы һәркемне сокландыра. Алар ирле хатынлы пар канат булып озак еллар бергә тату яшиләр. Гомер агышында әткәй белән әнкәй мул тормышта яшәп, бер ул һәм бер кыз үстерделәр. Уллары Наил һәм аның хатыны Гөлсинә әти-әниләре белән төп йортта бергә яшибез. Кызлары Галия һәм аның тормыш иптәше Ирфан бер сүздә булып, матур өй һәм йорт төзеп, шулай озак еллар тыныч гомер кичерәләр. Бүген инде әти-әнинең 3 оныклары, 5 оныкчалары, әби-бабаларын куандырып тәгәрәшеп үсәләр. Әнкәй, сәламәтлек белән тулы бәхетле көннәр, тән, җан саулыгы, рух ныклыгы телибез сиңа, кадерлебез. Моннан соң да кояшлы иртәләргә, сандугачлы язларга, чәчәкле җәйләргә куанып, балалар хәсрәте күрмичә, хәерле озын гомерләр кичерсәң иде. Ата-баба нигезенең җылысын саклап, гаилә учагын сүндермичә, безне шатландырып яшәсәң иде. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык, бәхет, сәламәтлек белән тыныч, озын гомер телибез. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Котлы булсын юбилеең, әни, гомерең үтсен шатлыкта, кайгы күрмә, ширне белмә, һич бирешмә картлыкка. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Хөрмәтле Тәнзилә Бахитовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
ясап биргән шәйләрдә тәмле җылы сүзләр әнкәй сүзләре иң нурлы күзләр әнкәй күзләре иң йомшак куллар әни синеке иң туры йөрәк әниемнеке Azizim diye әйтәсем килә сине уйласам кояштай